Хәр бер бала бу дөньяга фитри иман белән килә. Хәм әти әнисе шушы баладан насара, я инде яһуди, я ясый. Хәм бүгенге көндә безнең арада булган балаларның берсе улда да булса балаларга сихр ирәтә торган мультфильмнар. Кызганычка каршы кешеләр бу мультфильмнарда күргән сихргә иелештеләр. Хәм шушы сихыр алар өчен рөхсәт ителгән гади нәрсәгә әверелде. Әгәр берәр бал, баланың теше төшсә, ул нишли? Кыяшка яинде феяға, мөрәҗәгат итеп, "Я фейе, я фейе, минем бу тешемне алды!" Әллә бу сихрши хатын, ягъни фейе, аңа яңа теш бирә аламы? Юк. Шыннықта бу гамәл зур ширк булып тора. Хар бер бала әти-әнисе ирәткән нәрсәдә үсә.